Эфирден алыклар вакыты студияда Лина Хәсәншина. Сол себептен инде аталарымыз йөргән yerine келген идек. Изге Булгар җыены 20 мең мөселманны җыйды. Булгар музей тыйлыгында Идел буе Булгарында рәсми рәвештә ислам динен кабул итә 1100 ел тулды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Күпләрнең остазы, меңнәрнең үрнәге, Азнакайда Тассыр һәм Россиянең ат казанган агрономы Рәфгать Кәлимуллин хөрмәтенә истәлек тактасы ачылды. Бүгенге балалар алар бик җитез. Әлмәтнең яшь артистлары беренче премьерасын әзерли. Тылсым балалар театр студиясы имтихан тотарга әзерләнә. Булгар музей тыюлыгында традицион изге Булгар җыены узды. Ул Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итә 1100 ел тулу уңаеннан оештырылган иде. 922 елда булган бу тарихи вакыйганың юбилеена әзерлек берничә ел элек башланып, үз кысаларына төрле чаралар һәм очрашуларны сыйдырды. 21 майда узган тантанада аның кульминацион ноктасы булды. Елның елында изге Булгар җыены бөтен Россия һәм ил буенча сибелгән татарларны үзенә җыя. Быел әлеге очрашу бик зур датага багышланган. Ул да булса, Идел буе Булгарында рәсми рәвештә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу. Татарстанның район һәм шәһәрләреннән изге Булгар җыенына барырга теләүчеләр өчен махсус автобуслар әзерләгәннәр. Әлмәттә генә дә бәйрәмне күрергә теләүчеләр өчен 9 автобус бүлеп бирелгән. Алар башлыча Татнефть компаниясе ярдәме белән оештырылган. Кунакларның географиясе хайран калырлык. Россия төбәкләреннән башлап, дөнья илләреннән үк чит дәүләтләрдән килгән делегациялар саны 76. Бәйрәмнең тантаналы өлеше көндезге 11ләргә планлаштырган. Шуңа күрә бирегә килгән халык өчен тарихи ватаннарында сакланган хәрабәләргә сәяхәт кылырга, Ак мәчеттә намаз укырга, бәйрәмгә махсус оештырылган ярминкәдә күчтәнәчләр алырга вакыт җитәрлек булды. Benim kilum sebebi bizim atalarımız Kazakistan'dan koçkanda bu şehri Bulgarlar yakında 30. yıllarda yaşayanlar. Sol sebepten de atalarımız yürgen yerine kelgen idik. Kurarga, halk Müslüman halkın kurarga, Tatar halkın kurarga, milli turmuşun, edebiyatın kurarga, bik aybat, bik zor, bik kualışlımız. Меня бик зур бәйрәм бу, действительно душевный именно. Йөрәкне ача торган, имин күрәм халык монда. И Аллага шөкер, яшьләр бүгенге секендә тартыла. Без не только мәчетләргә должны, а вот шундый мероприятиеларда именно яшьләргә күрсәтергә то, что бар, и именно глазами, күзләр белән күрергә, не только сүз белән, именно кашан кеше күрә, и духовный подпитка аламында бик әйбәт була, Аллага шөкер. Тантанада Россия һәм Татарстан дәүләт җитәкчелеге, мөфтиләр, төрле төбәк дине оешма җитәкчеләре катнашты. Ул истәлек билгесе алдындагы мәйданда театральләштергән тамашадан башланып китте. Анда Идел буе Булгар дәүләтенә ислам дине килүне һәм Ибн Фатлан юлын чагылдырдылар. Рөстәм Миңнеханов кунакларны сәламләп, бу чараның Татарстан өчен дә, Россия һәм бөтен дөнья мөселманнары өчен дә әһәмиятле булуын ассызыклады. Россиянең баш мөфтие Тәлгать Таҗетдиннең беренчеләрдән булып инде күркәм гадәткә үрелгән җыенга нигез салон билгеләп үтте. Минтимер Шәймиев һәм Яңарыш фондына ислам изге урыннарын торгызу буенча зур эшләре өчен рәхмәт җиткерде. Булгар тарих археология комплексы 2014 елдан ЮНЕСКО бөтен Россия мирасы исемлегенә кертелде. Бөтен дөнья экспертлары Булгарның иң төньяк территорияләрдә ислам динен ирекле кабул итү урыны булуын таныды. Бу безнең уртак уңышыбыз, уртак эшебезнең лаеклы нәтиҗәсе. Бу эштә катнашкан һәркемгә рәхмәт. Борынгы Булгар шәһәрен торгызу безнең тарихи мирасыбызны саклаган халык булуын күрсәтте дип ассызыклады дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев. Россиянең баш мөфтие үзәк диния нәзарәте рәисе Тәлгать Таҗетдин, Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевка, бөтен дөнья татар конгрессы милли шурасы рәисе Васил Шәйхразиевка бүләкләр тапшырды. Шуннан соң бәйрәмгә җыелганнар Җәмик мәчете хәрабәләрендә өйлә намазын укыды. Бәйрәм көрәш буенча дөнья кубогына ярышлар концерт программасы белән дәвам итте. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда Тассырны һәм Россия Федерациясының ат казанган агроном Рәфгать Кәлимуллин хөрмәтенә истәлек тактасы ачылды. Мемориаль такта Вәлиханов урамында ветеран яшәгән йорт фасадына урнаштырылды. Шарага район җитәкчелеге Рәфгать Шәйхулла авылының тормыш иптәше, якыннары, күршеләре җыйналган иде. Тулырак Эльмира Шәрифуллина да. Әгәр бүген Рәфгать Кәлимуллин үзе исән булса, бүген яуган яңгырга сөенеп торыр иде. Чөнки ул үзенең 50 елга якын гомерен хезмәткә багышлаган кеше, иген иккән кеше. Рәфгать Кәлимуллин 1941 елның 6 гыйнварында Азнакай районы Тымытык авылында дөньяга килә. Бер айлык чагыннан әтисез кала, бала чагы авыр чорларга туры килә аның. Хезмәт юлын ул 1958 елда коммунизмга хуҗалыгында колхозчы булып башлый. Икмәк кадерен белеп үскәнгә игенче булгандыр инде ул дип искә алды тормыш иптәшен Мәрьям апа. 56 ел тату гомер кичердек, бик сагынабыз үзен, диде ул күз яшьләре аша. Без иптәшем белән
65 елда үйләніштік. Оңынша 4 ел ярым егет біле қыз болып, бик мотор еттіріп ердік. Ол институт бітіріп қайтқаш. 2 чемодан китап білен үйләніштік. Оның әтиәнесі yok, минем әнигіне. Шулай итеп без тормыш башладык. Чарага җыелган халыкны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, Рәфгат абый белән Мәрьям апага районның үсешендә керткән хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Татар халкы бөтен эшне дә дугадан башлый. Бүгенге яңгырлы көндә башкарылган эштә нәкъ шулай булды. Аузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Элхамдүлиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Әйе, кара икмәккә кара балчык ягып ашый торган кеше була Рәфгат Кәлимуллин. Бу сүзләрнең мәгънәсе бик тирәндә ята дип ассызыклады ветераннар советы рәисе Миргасим Кәримов. Ул безнең укытучы булды. Бөтен аграрнарны өйрәтте. Аңа зур рәхмәт. Үз сүзен кистереп әйтә белә торган, җир эшенең бар нечкәлекләрен белгән ветеран туганнары белән дә бер йодрык булып яши. Гаиләдә дә үрнәгәти була. Әти тормышта бик җаваплы, эшчән, эш сөючән, бик трудолюбивый кеше иде. Семьяда бик күп безне поддержать итте. Эшкә өйрәтте. Якты дөньядан китүенә ел ярым вакыт үтсә дә, аның рухы күңелләрдә яши. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Әкбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Агымдагы елда шәһәр юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 9 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда бер бала һәлак булган һәм 9 җәрәхәтләнгән. Мондый очракларны булдырмый калу максатыннан 18 майдан Татарстанда балалар арасында юл транспорт имгәнүләрен профилактикалау буенча киң масштаблы чара башланды. Игътибар балалар акциясы 5 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Шул арада автоинспекторлар балигъ булмаган пассажирлар йөртү һәм җәяүләр өстенлекләренә бәйле юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәлешен тикшерү буенча рейдлар үткәрәчәк. Шулай ук юл хәрәкәтендә катнашучылар белән профилактик эш алып барылачак. Дәүләт автоинспекциясе балаларны махсус утыргычларда, хәтта 7 яшькә җиткәннән соң да йөртергә киңәш итә. Юлда 10 яшькә җитмәгән бала бу гадәттән тыш хәл. Ул өлкәннәр белән булганда гына куркынычсызлык астында дип шутлана. Әлбәттә, ул үзе дә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үти һәм баланы контрольдә тотарга тиеш. И постоянно контролирует ребенка. Татарстан Республикасы буенча дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Движение велосипедистов в возрасте до 7 лет должно осуществляться только по тротуарам, пешеходным и велопешеходным дорожкам на стороне для движения пешеходов, а также в пределах пешеходных зон. Естественно, ребенок не должен быть один, рядом должны быть взрослые. Олия Байрамалова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә драма театры каршында эшләп килүче Тылсым балалар студиясы беренче чыгарылышына әзерләнә. 2 көн дәвамында 23 һәм 24 майда биредә театр сәнгатен өйрәнүчеләр, әти-әниләр һәм театр сөючеләр каршында имтихан тотачак. Театр сәнгатьтә балаларда шәхес тәрбияләүдә зур роль уйный. Шуны исәптә тотып, Әлмәт Татар дәүләт драма театры узган елның көзендә үк Тылсым балалар театраль студиясын эшләтеп җибәрде. Бүген биредә беренче премьерага әзерлек бара. Әлеге студияны булдыру хыялы театр артисты Илсур Хайретдиновныкы. Үзидә 2 бала әтисе булган Илсур театрга мәхәббәтне кечкенәдән үк салырга кирәк дип саный. Шуңа күрә ул җитәкчелеккә шуны тәкъдим белән чыга һәм теләктәшлек таба. Нәтиҗәдә тулы көченә эшләп килүче студия барлыкка килә. Беренче чиратта Тылсым театр студиясының максаты ул балаларның күңеленә театрга ярату хисен салу. Менә ул ярату киләчәктә бәлки алардан артист ясар, бәлкем берәр шөгыльгә генә әйләнеп калыр, бәлкем алар киләчәктә безнең тугры тамашачыларыбыз булыр. Һәм әлбәттә аларны балаларның сәләтләрен ачу, аларның бик күп кырлы үстерү. Сейчас трясила. И тут кашель. Подожди. Студия килгән балаларның саны шул кадәр күп була ки, аларны 3 төркемгә бүләләр. Бер төркеме татар телендә, икесе рус телләрендә эшли. Балалар абыйлары белән атнага 2 тапкыр кичләрен очраша. Кече зал ролен үти торган студиядә кич артыннан кич Тылсым туа. Биредә сәхнә сөйләме, биюләр һәм вокал дәресләре дә уза. Бүгенге балалар алар бик җитез, ул интернет, мөхит, алар бик тиз үсәләр. Шуңа күрә аларга да таләпләр үсә. Бәләкәй генә тренинглардан башлаган идек инде без. Декабрь ахырында монологлардан чыгышлар ясадык. Бүгенге көндә инде менә 1 ел дигәндә безнең чыгарылыш кичәсе була, анда зур бер спектакль күрсәтәчәк без Алла бирсә.
Бүгін береді Корней Чуковский әсәрі бойынша доктор Айболит спектаклі қойыла, һәм Туфан Миңнуллинның «Ауыл ите Акбай» пьесасы сәхнәләштерелә. Сөз уңайынан Чуковский әсәренә инсценировканы Илсурның тормыш иптәше, шулай ук театр артисты Резида Сафина эшләгән. Яшь артистлар инде финишка чыктылар. Беренче спектакльнең премьералары иртәгә һәм берсе көнгә планлаштырылган. Выше колен, значит сюда. Где я? Радифа Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 23 майда халық ара көрәш көне билгеләп үтелә. 1904 елда бу көндә Вена шәһәрендә көрәш буенча беренче дөнья чемпионаты уза. 2013 елдан 23 май рәсми рәвештә тормышын әлеге спорт төренә багышланган кешеләрнең бәйрәме булып санала. Спорт көрәше илебезгә күп санлы Олимпия уеннары, дөнья һәм Европа чемпионнары бүләк итә. Безнең Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче кызлар ирекле көрәш, ә егетләр грек-рим көрәше буенча гел югары нәтиҗәләр күрсәтә һәм калабыз данын еракларга тарата. 20 майда Уфада грек-рим көрәше буенча башланган Россия беренчелегендә Ярослав Кобин көмеш призер булды. 16 яшькә кадәрге иң яхшы 556 илебез спортчысы җиңү өчен көрәште. 48 килограмм авырлык категориясында 43 катнашучы арасында Әлмәтле Ярослав Кобин 2нче урын алды. Ул Кырым, Мордовия, Свердлау өлкәсе һәм Чечен Республикасы спортчылары белән очрашуларны җиңеп, бары тик финалда Башкортстан көрәшчесенә генә җиңелде. Шимбә көнне юбилейный спорт сараенда Нефтяник хоккей клубы тантаналы рәвештә балалар үсмерләренең 2021-2022 елы сезонына нәтиҗәләр чыгарды. Бәйрәм спорт сарайының бизәлгән аренасында узды. Беренче булып 2004 елгы үсмерләр чыкты. Алар җанатар кызлар белән чыгарылыш вальсын башкарды. Сегодня у нас большой праздник, традиционный выпуск наших хоккеистов. Яшь спортчылар алдында клубның президенты Ринат Шафигуллин чыгыш ясады. Мактаулы кунаклар спортчыларны медальләр белән бүләкләде. Бәйрәм озагында яшь хоккейчыларга багышлау булды. 2012 елгы үсмерләр клубка һәм хоккейга тугрылык антын әйттеләр. Моннан соң Нефтяник уенчылары Адель Минигалиев, Михаил Фадзеев, Андрей Шалгин һәм Айдар Назмутдинов кулларынан яшь хоккейчы таныклыгын һәм истәлекле бүләкләр алдылар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.